Башкалабызның Мәрҗәни мәчетендә мәрҗәнгә тиң шәхесләребезне искә алып, Коръән мәҗлесе үткәрү күркәм гадәткә үрелде. Шушы көннәрдә иман йортында Хәмдүнә Тимергалиева рухына дуга кылынды. Коръән ашында мәрхүмәнең туганнары, иҗатташлары, мәдәният һәм сәнгать әһелләре катнашты. Хәмдүнә ханымның рухын шат әйләп, авыр туфрагын җиңел кылып, разый, бәхил булып ятуын насип әйләсә иде. Мәрҗәни мәчетендә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиеваның вафатына 40 көн тулуга багышланган искә алу кичәсе узды. Татар дәүләт филармониясе тарафыннан оештырылган әлеге мәҗлисне Фердинанд Сәләхов алып барды. Җырчының якын туганнары, иҗатташ дуслары истәлекләре белән уртаклашты. Яхшы гадәт кирип бара безнең филармония өлкәсендә. Менә алпат артистларыбыз, безнең арадан киткән алпат артистларыбызны шушы Мәрҗәни мәчетенә җыйнаулашып, күп артистларны чакырып, шушындый чаралар үткәрәбез. Аллаһка шөкер. Кадим Нуруллин әйтүенчә, әлеге чараларны үткәрүдә матди яктан дәүләт ярдәме дә зур. Башкача мөмкин дә түгел. Хәмдүнә Тимергалиева гомере буе халкым дип яшәде. Ул әле дә безнең арада кебек дип искә ала аны сәхнәдәш дуслары. Һәр вакыт тәрәсе бак. Мин көндә эшкә йөрим, сауза кичәдә. Эмсен булып. Барганда укыйм, кайтканда дуганы укыйм. Нигә карап, аны бүген дә иртән кайтып сауза кичәдә. Дуаларны укып, һәм искә төшереп Бер туган абисы Фәнәүл Тимергалиевның да сеңлесен искә алу мәҗлисендә күңелен ишкәрде. Аны тугры сүзле, гадел кеше булуын, дөнья малына кызыгып яшәмәвен, башкаларга, туганнарга, хәтта таш белән атучыларга да аш белән җавап кайтаруын сөйләде. Ул шын авыл кызы, табигать кызы ул. Ана җырлыйдыр ул. Ана гыре туры сүзле булды ул. Biz onun bilen sirleştik, birbirimize tanqidçidik. Buna şuşlayık tuğun kayın. Ol, benim için zor yol aldı. Тамашачысы да аны юксына. Хәмдүнә Тимергалиева гомеренең соңгы көннәренә кадәр үз концертларында фонограмма кулланмаган җырчыларның берсе. Кеше язмышы кошларныкына охшаш, ләкин күкне иңләргә ике канат кирәк шул. Сәхнә аны биеклеккә дә күтәрде, сәхнә аны нахакка рәнҗетүгә дә сәбәп булды. Ләкин сәхнәсез, җырсыз яши алмый иде шул Хәмдүнә Тимергалиева. Баянчы Фәрит Хатиповны Хәмдүнә концертларында мине сәхнәгә алып чыккан беренче гармунчым дип таныштыра торган була. Башкортстанда бик әйбәт яшь җырчы кыз бар икән дип ишеттем дә. Габдулхак Илалович Шагиев безнең эстрада бүлегенең мөдире иде ул вакытта. Марат Абдрахманов Тазитдинов филармония директоры, шуларга кирип, шул турыда сөйләштем мин. Ярар, сине бик хөрмәтәбез сине ди. Шуның өчен генә чакырып кайтарабыз дип телеграм бирдем мин. Хәмдүнә икенче көнне филармониягә килде. Кабул иттеләр бик матур. Ошаттылар Хәмдүнәне. Хутсавет. Хамабилар утырадыр инде. Шәриповлар бит. Совет Фасыл Ахметовлар, композитор. Шуннан соң без гастрольгә чыгып киттек инде. Тора бара Хәмдүнә Тимергалиева репертуары Фәрит Хатипов җырлары белән дә тулылана. Ярты гасыр гомерен сәхнәгә багышлаган җырчының Татар дәүләт филармониясе бакчасында үзе утыртып калдырган чыршысы үсеп килә. Юбилей уңаеннан студиябызга да чакырган идек. Әле яхшы үземне хис итәм.
яңа репертуарлар, яңа костюмнар әле эшләргә исәбем бар. Хыялларын шынга ашырып бетерә алмыйча арабыздан китсә дә, Хәмдүнә Тимергалиевага хас моң, аңа гына хас җырлар халык күңелендә мәңгелек. Ләлә Зайнуллина, Ирик Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.